İşte şu bugünkü tamaşanın, bugünkü bayramның төбәтә икән, никах йолаһының авторлары. Инициатива актырма милли мәдәни үзәгенә саклы һәм шул аларга ярдәм итәрсез, без күгәрсез студентлары һәм әбияли студентлары шуларга ярдәм иттек инде. Күбенесе студентлар сәхнәдә катнашты. Сценарий языштык, инде. Сценарий дигәндә мөгаен ике төбәктең йолаларында уйлаган хәтер бит Дилбәр Мулла. Ике төбәктә юллар уйланып, чөнки әбиялдә биләүсә күп юллар әле хакланган. Урал районында күп юллар хакланган. Безнең монда күбенесе яшьтә йөрергә тырыштык. Яшьләргә безнең башкорт яшьләренә үзебезнең башкорт юлларын җиткерергә тырыштык. Шундый максат менән. Һәм икенче өлеше бу бүгенге кисәнең яшьләрне бер-бире белән таныштыру иде. Шул максатта хәзер эшләбез. Бүгенге яшьләргә нинди йолалар кызыклы? Үзеңсә нинди асыш яһаның? Нинди тамашалар халыкты берләштерә, кызыксындыра? Менә бүгенге матур байрамда үткәрүбез, менә бергә үткәрдек бит инде уртак тырышлыктар менән һәм бу бик хуп һәм мәслихәт эш дип саныйм инде. Чөнки менә яшьләр бит инде хәзер замансарак булырга маташалар, тырышалар һәм бу бер яктан дөрес тә түгел һәм чөнки үзебезнең үткәнебезне без онытырга тиеш түгелбез. Үткәнебез һәм чөнки үткәнһез киләсәк тә булмый дигән кебек. Менә ошо башкорт туен үткәреп, ондагы кайһы бер төбәкләрдә бит инде туйлар төрлесе үткәрелә. Онда берһендә бер юла, икенчесендә ул юла бөтенләй икенче төрле була бит инде. Һәм буны шуларның уртаклыктарын табып, алар еңелрәк булгандарын, чөнки тамашасы монда эшләр кирәк, ондагы ошо туйда катнашкан парлар менән дә бит уларга еңелрәк булган өчен без шуларны калыплаштырып инде еңелрәк иткерергә тырыштык. Минемчә бүген үзегез нинди асыштар яһаныгыз бит, Дилбәр. Үзегез ниме астыгыз? Әлбәттә бүгенге ошо туй башкорт туен оештырганда мин үземнең киләсәктә дә үземнең туйымда ошоларга үткәрергә дип шунда асыш яһадым. Күп кенә юлларда, үзем белмәгән юлларга үзем аптырап, шул юлларда яңа үзем асыш яһадым. Бик матур, бик теге эстәлекле юллар. Шуңа улай юлларда әлбәттә тергәдергә кирәк дип уйлыйм һәм бу юллыкта тагыл эшләргә кирәк. Мин үземнең Күгәрсен районы туган yerimдә үткәрергә уйлыйм. Бер ягында, кыз ягында шунда инде үзебезнең егете кайдан булыр икән белмим. Алла бирһә, тоже башкорт егете булыр дип ышанам. Ярар кызлар, менә афарин безгә. Яшьләр үзләре сценарий төзештеләр. Хәзерге туй яшьләр арасында русала түгел, башкортсала түгел. Шулай бит инде. Бүген менә ошо актырмәлә без яшьләрне сакырып, шул яшьләргә менә ошолай була туй дигән элементтарын күрһәтергә тырыштык. Ул 2 сәгать эчендә бөтәһен дә күрһәтеп булмады, әлбәттә. Но шулай да төп йөрдәрен күрһәтергә тырыштылар. Яшьләр туйны һуңнан шулай үткәрһендәр, милли киемдәрдә йөреп, пардар шулай итеп киенеп килгәндәр, үзләренең вазифаһын белһендәр. Актырма менә ошонда максат туйның алдына куйды. Бергә эшләр язган Алла бирһә, яшьләр белән киләсәктә